В Азнакаевском отделении почтовой связи на улице Пушкина, дом 6, накануне прошел День подписчика. Посетители оформили подписку на любимую периодическое издание за второе полугодие 2022 года со скидкой, общались с представителями редакции газеты «Маяк», а сотрудники «Маяка» вручили своим любимым подписчикам подготовленные для них специальные подарки. Здесь, в Азнакаеве, самые, думаю, ходовые газеты. Знать информацию о городе и вообще о новостях больше узнаем по газете «Маяк». Маякны укыйбыз һәр вакытта да менә Азнакайда яшәгәннән бирле һәр вакытта мин аны язылам. Андагы районыбызның хәбәрләре һәр вакытта хәбәрдар булып торам. Безгә һәр вакыт ул ярдәм итә. Менә тормышны яктырта, яктырта, аңа карап без горурланабыз, аның белән рәхәтләнеп яшибез. Маякка язылырга килдем. Яңа елдан үзем укый белә башлаганнан бирле маякны укыйбыз инде без. Язылмыйча калган бер качан вакыт нибез юк, елыбыз юк. Бөтенесен дә укып чыгам. Сезнең эшчеләргә матур итеп чыгарсыннар газетлар. Арзанрак бәядән язылып калыгыз. 4 апрельдән 14 апрельгә кадәр матбугатка язылу 724 тәңкә белән.